Исәмісіз, хөрмәтле делегатлар, әйдәгез пленар отырышының икенче өлешен башлап җибәрик. Без әле генә Россиядә иң зур проектлар сессиясында катнашып, 50-гә якын проект эшләдек. Менә мөмкин булса, чыгарыгыз әле презентация итеп икенче өлешен. Можно показать, да, картинку? Менә без сез эшләгән проектларны менә шушындай схемага керттек. Әйдәгез алкышлыйк, менә шушындай зур эш эшләдек. Мин уйлыйм, иң кызык моментларның берсе форумнан булды. Без бик яхшы башларны эшләттек, 50 командага бүленеп эшләдек. Ләкин бер генә теләк, бу эш менә шушындай матур рәсем булып калмаячак. Без моны дәвам итәчәкбез. Менә бу схемада язылачак, кем исемләп, кем шушы проектларны уйлап тапты, һәм аларга әйтәләр шундай проектлар продюсерлары, алар берсә без булабыз инде шушы вакытта алга таба. Һәм инде без сезгә мөрәҗәгать итеп, эшләндеме, эшләячәкбез сезме, яки катгый әйтегез, юк, эшләмибез дип, менә шушылай итеп этаплап алып барачакбыз. Һәм оны башкарганда этапларны язып барачакбыз. Менә бу этап башкарылды, сөйләшенде, инвесторлар табылды, һәм башкалар. Тормышка ашсын иде бу бөтен проектлар. Шундый теләктә калабыз. Рәхмәт, бу алкышлар үзегезгә. Яшьләр форумы, димәк, үз эшен дәвам итә. Бүген безнең бик җитди көн. Программа буенча без кичә узган һәм бүген дәвам иткән секцияларга, проектлар мәктәпләренә нәтиҗә чыгарабыз. Димәк, инициатива картасы безнең төзелде. Һәрбер секция үзенең өлешен сөйләячәк. Һәм Instagram социаль челтәрендә күбегез бардыр. Без анда алдан ачып куйган идек аккаунт, Өтерчек Казан кайный. Аның исеме шундый булачак. Бу проектлар исемнәре һәм кыскача аннотация белән шунда кертеләчәк. Димәк, һәрберегез шушы аккаунтка кереп, теләсә кайсы проектны алып ошаганын, бу проектны нинди команда эшләде, алар белән киңәшеп, аларның мәгънәсен тәфсилләбрәк аңлап, киңәшеп, аны тормышка ашыра аласыз. Ул безнең шушындай бер идеялар сандыгы. Сандыгы бик дөрес сүз түгел, сандыкта чөнки иске әйбер гадәттә ята, ә монда менә сандык тулы яңалык булачак. Димәк, барлык проектларны шулай ук без үзебезнең рәсми сәхифәбезгә ftatar.ru адресы буенча урнаштырачакбыз. Шулай ук безнең резолюция кабул итү һәм форумның идарә итүче органын, аның советын сайлау булачак. Былтыр аның составына 53 кеше кертелгән иде. Бу 2 ел дәвамында без бик яхшы белдек, кем ничек эшли, бөтен актив оешмаларны барладык, бер-беребезнең эше белән танышып килдек, һәм менә беренче көнне фақат татар яшьләр оешмаларының җитәкчеләре белән бергә җыелыш уздырган идек. Шунда без әзерләдек менә шушы алдагы 2 ел дәвамында эшләргә дәгъва кылган исемлекне. Аны да кабул итү һәм итмәү ул сездән тора. Аның процедурасы бар. Менә һәрберегездә дә шушындай бейдж бармы? Менә күтәрегез әле, бармы бөтенегездә дә? Югарак күтәрегез. Бик яхшы. Менә шушындай рәвештә без тавыш бирәчәкбез. Риза булсагыз күтәрәсез, каршы булсагыз күтәрәсез, битараф булгач күтәрәсез, шулай бит. Димәк, әйдәгез хәзер безнең секцияларга, проектлар мәктәпләренә күчик. Без аны 5 бүлеккә бүлеп эшләдек һәм иң беренче итеп сүз бирелә Айрат Фәйзрахмановка. Алар тарих һәм туризм дигән секцияны 2 модератор Динә Хәбибуллина белән алып бардылар. Айрат, рәхмәт, резолюцияга тәкъдимнәр һәм нинди проектлар башкарылды, ничек узды? Хәерле көн барыгызга да. Тарих һәм туризм секциясе акыл фабрикасында дип әйтеп була инде. Бездә 12 спикер чыгыш ясады. Алар буенча күп кенә тәкъдим, аларның чыгышлары буенча күп кенә тәкъдимнәр ишетелде. Һәм менә тәкъдимнәрне әйткәнчә кадәр
нинди бер чыга мәсьәләләр күтәрелүен әйтеп китәсем килә. Беренчедән, бәхәсле тарихи шәхесләргә һәйкәлләр кую башка милләтләрнең тарихи хәтерен һәм фикерне саңга сукмау ул безне бер чыга мәсьәләләрнең берсе. Шулай татар яшәгән һәйкәлләр буенча аерым иҗтимагый механизм булмау борчый. Шәхсән Кабан шәһәрчегендә мөселман татар тарихын барланган мәйданчык булмау, динара паритет бозылу борчый. Шулай үз символларыбыз аз булу, тарихи символларыбызның аз булу, Казан селкесе, хан ядкәрләре һәм башка шундый кызыклы идеялар яңгырады. Аларны, бу символларны матбугат чаралары аркылы, проектлар аркылы барлап, аларны туристик проектлар буларак тәкъдим итү. Шулай ук безне бер чыган мәсьәләләр, яшьләрнең бер чыган мәсьәләләр ул тарихи шәхесләребезне оныту, тарихны, Татарстан тарихы һәм татар халкы тарихын аз укытылуы, Татарстан тарихына бик аз сәгатьләр бирелүе мәктәптә борчый. Шулай ук бер чыган мәсьәләләрдән берсе ул җитди формалар, тарихны өйрәнү һәм барлау буенча җитди формалар аз булуы, реконструкциялар, шәхси музейлар һәм башка формалар ул безнең арабызда бик аз. Һәм яңгыраган проектлар, бүгенге яңгыраган проектлар арасында бу ниһаять бу идеялар яңгырады. Һәм шулай ук интернетта әле татар тарихы аз булуы әйтелде. Интерактив сайтлар юк диярлек дәрәҗәдә икәнлеге ачыкланды. Шундый мәсьәләләр безнең секциядә күтәрелде. Һәм тәкъдимнәр, шәхсән бу секция буенча тәкъдимнәр, шундый тәкъдимнәрне көтелүен сорыйбыз. Беренчедән ул сезнең проект резолюциясендә да бар ул пункт. Тарихи үткәннәрне барлау проблемасының актуаль булуын исәпкә алып, топонимик атамаларны үзгәртү проектлары турындагы мәгълүматны киң җәмәгатьчелеккә җиткерергә, бу шундый тәкъдим резолюцияга. Шулай ук икенче тәкъдим ул үткән тарихны яңа баштан күзаллауга бәйле актуаль процессларны исәпкә алып, һәйкәлләр, истәлекле билгеләрне урнаштыру мәсьәләләрен иҗтимагый тыңлауларны игълан итүгә кадәр чыгарырга тәкъдим итәбез. Ягъни хәзерге вакытта һәйкәлләр буенча урнаштыру буенча иҗтимагый тыңлаулар механизмы булмау сәбәпле без шундый тәкъдим ясыйбыз. Шулай ук 3нче пункт ул татар халкының коллектив хәтерендә тискәре эз калдырган Ермак, Явыз Иван, Сталин кебек тарихи шәхесләргә һәйкәл куюга зур борчуыбызны белдерәбез. Шулай ук шул исемлеккә ук шундый бәхәсле фигура Екатерина икенче һәйкәле буенча да тәкъдимында ясала. Бу кешеләргә безнең тарихыбызда, безнең тарихи асылыбызда һәйкәлләр куймауны таләп итәбез. Шулай, 4нче пункт. Татарстан Республикасының дәүләтчелегенең 100 еллыгына бәйле чараларга кулдан килгәнчә ярдәм итәргә, оешмаларга тәкъдим ителә. Безнең 2020 елда Татарстан Республикасына 100 ел туа. Татарстанның 100 еллыгына белән бәйле тарихи интерактив уеннар, квестлар кебек яшьләр чараларының исемлеген төзү тәкъдим ителә. Һәм бу тантана чараларын 2017 елдан ук башларга тәкъдим ителә. Чөнки 2017 елда ул безнең милли мәҗлес төзелүенә 100 ел туа. Шул майдан сезгә яшьләр бу вакыйга белән бәйле чараларны үз оешмаларда, үз җирлектә чараларны күрергә тәкъдим ителә. Һәм соңгы тәкъдим бу тарих секциясенә кагылышлы
булмаса да, ул күптән ишетелә торган тәкъдим, ул яшьләр өчен татар бизнес клубын булдыру буенча эшне башлап җибәрү тәкъдим ителә. Түбәндәге юнәлешләр буенча гамәли мәгариф, инвестициялар, нетворкинг буенча эшне җайлау тәкъдим ителә. Шундый тәкъдим бизнес буенча. Һәм бүген яңгыраган проектларны әйтеп китәм. Ул күбрәк туризм белән бәйле, мәсәлән, Татарленд, ул безнең тарихи аттракционнар паркы дип атала. Анда татар ханнары аллеясы мәсәлән каралган. Анда шундый иҗади кластерлар каралган, реконструкциялар, шәхси музейлар кластеры анда каралган. Шундый Татарленд проекты. Фотоконкурслар тәкъдим ителә. Бу безнең фотоконкурслар Синең Татарстан тарих белән бәйле фотоконкурс оештырырга тәкъдим ителә. Шулай ук безнең татарлар дигән татарлар дип әйтелүче аталучы мобиль приложение ясарга тәкъдим ителә. Бу безнең Казан делегаты Алмаз Асхадуллин тәкъдиме, һәм ул бу проектны инде аңлавынча башлап җибәрә һәм үзенең янында команда туплый башлады инде. Һәм шулай безнең баллы кичә дип аталган проект, Этноавыл проекты, Кадерле кунак туристик проекты һәм Мирас проекты һәм тагын әле чакырылмаган кунак дип аталучы проект. Менә шундый тәкъдимнәр бүген яңгырады проект сессиясендә һәм бу проектлар гамәлгә куелыр дип өметләнәбез. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Бирелгән тәкъдимнәрне мөмкин кадәр резолюция кертелүен сорыйм. Рәхмәт. Чынлап та аеруча һәйкәлләр кую буенча кабул итилде. Безнең киләсе секция ул мәгариф һәм тәрбия. Сез менә игътибар иткәнсездер, безнең һәр вакытта да тема парлы булып бара име. Берсе ул безнең идеологиягә нигезләнгән, икенчесе ул безнең киң җәмәгатьчелекне кызыксындырган тема име. Мәсәлән, тарих һәм туризм, мәгариф һәм хәзер бала тәрбиясе ул бик актуаль мәсьәлә. Менә шушы секция буенча безнең 3 модератор хәтта эшләде. Артур Гали Әхмәтов, Нигин Әхмәдуллина һәм Ләйлә Нурмөхәммәтова. Нәһәр Артур белән Ләйләгә алар инде чыгып җиткән, сүз бирелә. Рәхим итегез. 5 августта узган мәгариф һәм тәрбия секция акыл фабрикасында 3 модератор булды. 12 спикер һәм 136 делегат катнашты. Аларга спикерларга 47 сорау бирелде һәм 13-кә якын презентация һәм видео күрсәтелде. Бүгенге проект төзү һәм яклау секциясында 7 проект төзелде. Алардан иң беренчесе Буын уен дигән татар тарихын популярлаштыру уены бик беренче булды. Бәхет майданы татар мәдәниятен өйрәнү мәйданчыкларын булдыру проекты. Уен вакыты дигән татарча өстәл уеннары, тәрҗемә һәм үзгә хас уеннар барлыкка килү. Гаилә бәйлә дигән проект, татар гаиләләрен берләштергән үзәк төзү проекты. Балалар Tube, балалар өчен татарча YouTube каналы төзергә. Көтүчедә кунакта дигән рус телле татар гаиләләре өчен авылда вакытлыча яшәү мөмкинчелеге тудыру. Һәм 7нче проект сүз остасы, нәфис сүз сәхнә теле курслары, татарча TED.com проекты. Шуннан да әлеге кызыклы проектларны без дә Татарстанда һәм инде башка регионнарда гамәлгә ашырып чыгарлар дип безнең шундый тәкъдимебез һәм теләкләребез бар. Һәм инде милли мәгариф һәм тәрбия секциясеннән 7нче Бөтен дөнья татар яшьләре форумының гомуми резолюциясенә тәкъдимнәр.
Бүтін Дүния Татар Яшьләре форумы советына, Бүтін Дүния Татар Конгрессы башкарма комитеты ярдәмендә бәйләнешле ведомстволар белән берлектә Татар яшьләре җәмгыятьләре өчен акыл фабрикасы форматында өстәмә белем бирү системасын түбәндәге формаларда оештырырга. Казан шәһәре территориясендә этномәдәни проектлар менеджменты буенча практик стажировкалар, татар авылларында урындагы югары квалификацияле укытучылар катнашында тел һәм этно-тарихи стажировкалар, Казан шәһәренең һәм башка фәнни мәдәни үзәкләренең профильле экспертлары катнашында күчмә курслар, иҗади лабораториялар һәм мастер-класслар, проект һәм оештыру эшчәнлеге буенча вебинарлар. Халыкның этномәдәни үсешен һәм татар мәгарифенә, мәдәниятенә һәм масса күләм мәгълүмат чараларына кадрлар эшләү системасын гамәлгә кую мәсьәләсе буенча татар җәмәгатьчелеген татар телендә белем бирүче югары уку йортын булдыруны һәрьяклап хупларга, әлеге уку йортының концепциясын эшләү процессында катнашырга, татар яшьләренең үз инициативаларын тормышка ашыру, даими тәҗрибә алмашу максатыннан халыкара, Россия күләм һәм регион ара грантлар алу конкурсларында катнашу өчен активлаштырырга. Россия Федерациясе төбәкләрендә уңышлы эшләп килүче этномәдәни компонентлы мәктәпләр тәҗрибәсен өйрәнергә һәм танытырга, балаларны милли мәгариф системасына җәлеп итү, татар сыйныфларын һәм мәктәпләрен туплау, тулыландыру максатыннан ата-аналар арасында аңлату эшләре алып барырга, татар телен һәм мәдәниятен өйрәтү буенча якшәмбе мәктәпләре һәм курслар оештыруда актив катнашырга. Татарстанның шәһәр һәм район үзәкләрендә татар телендә тирәнтен белем бирә торган, интернат форматында эшләүче, сәләтле балалар өчен полилингваль мәктәп, гимназиялар булдыруны хупларга. Әлеге тәкъдимнәрнең резолюцияга кертелүен сорап калабыз. Рәхмәт. Димәк, өченче секция аеруча минем йөрәккә якын. Ул этномәдәни проектларның менеджменты, чөнки без аны Гөлназ Бедретдин белән бергә алып бардык. Шуңа күрә сүз аңа бирелә. Рәхмәт. Этномәдәни проектлар акыл фабрикасы дип атыйм инде, татар яшьләре оештырган чараларны барладык һәм күбесе күңел ачу һәм мәдәнияткә багышланган икәнен ачыкланды. Иң азы белемгә бирелгән. Шуңа күрә без яңа проектларны булдыру ысулларын өйрәттек, аларны ничек булдырырга бергә өйрәндек дип әйтим инде. Һәм резолюцияны кабул иттек. 7-нче Бүтән дөнья татар яшьләре форумы делегатлары татар яшьләре алдында торган вазгыятьне һәм көн үзәк мәсьәләләрне анализлап, яшьләр этномәдәни үсешенең халыкара, ил күләм һәм региональ тәҗрибәсе үрнәкләрен тикшереп, катнашучыларның чыгышлары һәм тәкъдимнәре хакында фикер алышканнан соң түбәндәге карарга килде. Беренчесе, Бүтән дөнья татар яшьләре форумының татар яшьләре иҗтимагый оешмаларының эшчәнлеген нәтиҗәлеген артырырга. Яңа мәдәни чаралар форматында эшчәнлекнең төп юнәлешләре итеп этномәдәни, этноконфессиональ, мәгариф, мәдәни, тарихи һәм туристик проектларны гамәлгә куярга. Яшьләрне татар халкының гореф-гадәтләренә, мәдәниятенә, теленә тарту һәм шәһәр татар яшьләре мәдәниятен барлыкка китерү максатыннан Бүтән дөнья татар яшьләре форумы канаты астында Казанда һәм Татарстан Республикасы шәһәрләрендә этномәдәни креатив мәйдан булдыруга юнәлдерелгән үзәкләр ачу тәкъдиме белән чыгарга. Татарстан Республикасы профильле хакимият органнары һәм муниципаль берәмлекләренә әлеге үзәкләр өчен яраклы урын сорап мөрәҗәгать итәргә. 4-нчесе Бүтән дөнья татар яшьләре форумы мәгариф һәм этномәдәни чараларын кечкенә шәһәр һәм районнарда беренче чиратта Татарстан һәм Башкортстан республикаларында үткәрүне гамәлгә кертергә. Авыл җирлекләрендә татар яшьләрен мәдәни агарту үзәкләрен һәм иҗади лабораторияларын булдыруын көн үзәккә куярга. Татар масса күләм мәгълүмат чараларына социаль челтәрләр аша мәгълүмат таратуга аерым игътибар бирергә. Татарча блогерлар платформасы оештырырга. Төбәкләрдәге һәм чит илләрдәге татар иҗтимагый оешмалары белән гомум татар профиль басмалар арасында элемтәләрне урнаштыру һәм ныгытуга этәргеч ясарга. Проектларны әйтеп узасызмы? Яхшы.
8 проект барлыкка килде. Татарский дом, сүз остасы, тарих фест, дөнья буе, визит Казан дигән, дуслык күпере Таттай, минем фикер. Менә яшьләр кичәге акыл фабрикасында катнашып безнең тәкъдимнәргә колак салдылар һәм күбесе менә белем бирүгә юнәлтелгән проектлар барлыкка килде. Рәхмәт. Рәхмәт. Чынлап та ул кызык булды. Без секциянең иң башында татар яшьләренең проектлар картасын төзедек бергәләп һәм мин хәтерлим бер ялгышмасам 20дән артык безнең чаралар бар, мәсәлән, мәдәни чаралар, аңа әлбәттә дини чаралар да керә һәм башкалар. Татар теленә караган 10ннан артык төрледән төрле чаралар бар һәм фақат икесе генә мәгариф һәм белем бирүгә караган. Димәк инде без аңлыйбыз, баланс ничектер күңел ачыга күбрәк юнәлгән. Менә аңа да игътибар итсәгез иде бу башка секциядә катнашучылар өчен. Димәк, 4нче секция безнең татар теле һәм интернет темасына багышланган иде. Аны Рашат Якупов һәм Линария Муслимова алып бардылар. Сүз аларга. Хәерле көннәр. Кичә без татар теле һәм интернет дигән акыл фабрикасы секциясын үткәрдек. Секция шактый җанлы һәм кызыклы узды. Бездә барлыгы 11 спикер чыгыш ясады, дискуссиялар шактый кызу булды. Татар теленең популярлаштыру юллары эзләнде. Тарих институтының вәкиле чыгыш ясаганнан соң, ике теллелеккә бәйле проблеманы күзаллагач, секциядә катнашучылар үзләре вазгыятьне уңай якка бору турында фикерләрен, шушы юлларын тәкъдим иттеләр. Швеция университеты галимәсе безгә Европадагы ике теллелек турында, төбәкләр тәҗрибәләре турында сөйләде. Финляндия, Мәскәү, Алмания татарлары чыгыш ясады. Проектлары белән уртаклашты. Шулай ук без Татарстандагы уңышлы интернет проектларны карап чыктык. Безнең эшчәнлек барышында түбәндәге резолюция тәкъдимнәре кабул ителде һәм без аларны резолюциягә кертүегезне сорыйбыз. Беренчедән, Татарстан Республикасы дәүләт хакимиятенең канун чыгару һәм башкарма органнарына, шәһәр һәм район муниципаль берәмлекләренә ике теллелек дәүләт телләре турында канунның үтәлешен, аерым алганда эш урыннарының элмә такталарының, эш режимын күрсәтүче мәгълүмат такталарының язылышын парламент сессияләрендә кертеп, хакимият органнарының эшчәнлеген контрольдә тоту өчен җаваплы вәкилләр һәм структуралар булдыруны тәкъдим итәргә. Төбәк телләре һәм милли ашчылыклар телләре турында Европа хартиясе принципларын тормышка ашыруда, аның нигезләмәләрен үтәүнең уңай тәҗрибәләре хакында мәгълүматның таратылуында булышлык күрсәтергә, Дәүләт Думасының 7нче чакырылышына Татарстан Республикасыннан сайланучы депутатларын төбәк телләре һәм милли ашчылыклар телләре турында Европа хартиясын ратификацияләүне тизләтү инициативасы белән чыгуны сорарга. Глобаль интернет челтәренең татар өлешен киңәйтү чараларын күрергә, татар милли мәдәни доменын таратуда киң җәмәгатьчелекнең игътибарын җәлеп итәргә. Бүген проектлар сессиясы вакытында түбәндәге проектлар барлыкка килде. Алар алга таба да тормышка ашачак дип өметләнәбез. Татар гид, татар урыннарының кушымтасы, вакытанчык чыпчык, ул интернетта интеллектуаль уен, умарта.татар, социаль челтәр формасында яңартыла торган татар мәдәнияте китапханәсе. Ашквест, татар интерактив татар ашаулары порталы. Кунакка, дөнья буйлап татарча коуч-серфинг, Сөембикә киленнәр мәктәбе. Рәхмәт. Рәхмәт. Бик кызык исем, Мактанчык чыпчык. Димәк, безнең хәзер инде соңгы чыгыш ясаучылар һәм мин уйлыйм иң кызыклы секцияларның берсе пиар һәм журналистика. Без аны быел беренче тапкыр ясыйбыз шушындый форматта һәм аның ике модераторы Радиф Кашапов һәм Гүзәлия Гиниятуллина алар алып барды. Аларга сүз. Хәерле көн.
пиар һәм журналистика секциясы эшендә 9 спикер катнашты. Алар арасында мәгълүмат агентлыгы Татар-Информ генераль директоры урынбасары Рамис Ладыбов, безнең Гәҗит газетасының баш мөхәррире Илфат Файзрахманов, Татарстан Республикасы Президенты матбугат хезмәте җитәкчесе Эдуард Хайруллин, матбугат.ру порталының җитәкчесе Данил Сафаров һәм башкалар катнашты. Эш барышында Татарстан журналистикасының киләчәге дип аталган панель дискуссия үтте. Рөстәм Миңнеханов матбугат хезмәтенең эш алып бару ысуллары турында сөйләнде. Чараны пиар яктырту серләре ачылды. Масса күләм мәгълүмат чараларының яңа форматлары тәкъдим ителде. Шулай ук танылган сайтларның хуҗалары ничек итеп аларны бер тиен акчасыз ясап булуын сөйләде һәм башкалар. Бүген без күмәк проектлар сессиясе дәвамында төрле проектлар тәкъдим ителде безгә. Мәсәлән, иң популяр проектлар арасында Басталар аша, ул онытылган гореф-гадәтләрне торгызуга багышланган видеопроект Татлок татар чараларын эзләү буенча кушымта. Хуҗаның среди маҗаралары ул халык әйтүләренә нигезләнгән интернет уен. Шурале Go, өстәмә өчен барлык белән кирәкле телефоннар өчен уен. Сәлам дуслар, төрле төбәкләрдә яшәүче татарлар турында телевизион проект һәм Алга Projects, ул татар проектларын пиар яктырту буенча агентлык. Без резолюция проектына мондый тәкъдимнәр кертергә сорыйбыз. Журналистиканың югары мәктәбенә татар журналистларын әзерләү принцибын карап чыгарга һәм заманча медиа трендларны кертергә, тәкъдим итәргә. Икенче, татар яшьләр оешмаларына, татар периодик басмаларына язырга. Һәм өченчесе, кушылып инде башка секцияларга татар теле мәсьәләләрен мәгълүмат чараларына халык авторлары өчен блогинг системасын булдырырга киңәш бирәбез. Һәм аерым игътибарны мәгълүматны социаль челтәрләр һәм мессенджерлар аша таратуга юнәлдерү. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бу безнең соңгы чыгыш иде секциялар буенча. Һәм хәзер бик мөһим момент килеп җитте. Үзегезнең бейҗикларыгызны кулыгызга алыгыз. Форумның идарә органын сайлау. Мин сезгә аны исемлек рәвештә тәкъдим итәм. Укып китермен хәзер аның киләчәк шушы исемлекне. Шуннан соң без аңа тавыш бирербез. Димәк, Тәбрис Яруллин Татарстан, Гөлнас Бедрединова Татарстан, Рашат Якупов Татарстан, Айрат Файзрахманов Татарстан, Линария Муслимова Татарстан, Радиф Кашапов Татарстан, Гүзәлия Гиниятуллина Татарстан, Рима Бикмөхәммәтова Татарстан, Нигина Ахмадуллина Татарстан, Илзам Хазиев Татарстан, Илнар Гарифуллин Татарстан һәм Башкортстан, Эльза Набиуллина Татарстан, Сирин Зарипов Екатеринбург һәм Татарстан, Гүзәл Сагитова Башкортстан һәм Татарстан, Азат Миргаязов Татарстан, Айдар Шайхин Татарстан, Альфред Бустанов Омск һәм Татарстан, Рөстәм Гатауллин Татарстан, Рамил Мухуддинов, ул безнең Татарстан Арча районы, районнардан да безнең кешеләр тәкъдим ителә. Илнас Шарипов Актаныш районыннан. Сез әзрәк реакция бирегез инде, бу кешеләрне таныйсызмы, сез ничек? Яхшы. Илхам Гайнетдинов Балтач районы, Татарстан. Эльвира Гельфанова Башкортстаннан. Рамиля Габдуллина Башкортстаннан. Шабыгыз Башкортстан безнең иң зур делегация форумда. Артем Зиннатуллин Алтай крае. Мөкаддәс Муртазин Владимир, ул үзе кызганычка каршы килә алмады, ләкин бик актив эшләп киләләр. Руслан Мөхәммәтшин Кемерова, Әлфия Фалихетдинова Киров өлкәсе, Шамил Шаяхметов Санкт-Петербург шәһәре һәм Ленинград өлкәсе. Яхшы ишеттек, Шамил сине поддерживает. Марат Салимов Мордовиядан, Эмиль Римма Гамарова Мәскәү өлкәсеннән, Дина Гареева Новосибирсктан, Әлфия Бадиудинова Түбән Новгородтан, Рөстәм Халимов Пермьнән. Пермь өчен Пермьнәр генә кул чаба булгай. Башкалар Пермьне кутламыйлар гына. Гөлфия Каримова Самардан, Илдус Абдрахманов Саратовтан,
Таңсылу Фазылова Светлау өлкәсеннән, Сәйид Төсмөхәммәтов Төмәннән, Гөлфия Әхтәмова рәхмәт Удмуртиядан, Оксана Ильюпны без Чиләбе өлкәсеннән, Булат Күпкенов Чувашия Республикасыннан, Найля Калеева Хымаудан, менә монда тагын бер тәкъдим Хымаудан, Әхмәдуллин Айрат Җәмил улы, мин уйлыйм ул да бик бу исемлеккә керергә тиеш, чөнки без аның белән менә шушы секцияларда эшләгәндә таныштык, бик актив оешма, калганнар да хуплар дип уйлыйм. Ильяс Ямбаев ул үзе дә шулай килә алмады, ләкин аларның бер зур бик актив командасы Германиядән, Алманиядән, Илина Паули уң ягында утыра Казахстаннан, Лилия Газишина Латвиядан, Мария шулай кызганычка килә алмады, ләкин Литвадан Мешутович, Ленар Мөхәммәдиев Кушма штатлардан һәм Назим Исмагилов Үзбәкстаннан. Менә шушы исемлекне мин тәкъдим итәм тавышка куярга. Әйдәгез бер тулы исемлектә безнең 50 кеше, нәкъ түгел. Мин уйлыйм, былтыргыдан караганда безнең әз генә азрак, теге елны 52 иде. Ләкин ул безне бер зур иҗтимагый оешма итеп хис итәр өчен кирәк. Без бер команда һәм алдагы 2 елда фикерне белдерүдә дә, проектлар эшләүдә дә без бер команда буларак барачакбыз. Шулай итеп тавышка куям. Кемнәр риза шушы советны алдагы 2 елга сайларга? Рәхим итеп тавыш бирәбез. Рәхмәт. Төшәбез. Каршылар? Битарафлар? Яхшы. Котлыйм, бер тавыштан кабул ителде. Бөтендөнья татар яшьләре форумының советы сайланды. Сүз бирелә Бөтендөнья татар конгрессының башкарма комитеты рәисе Ринат Зинурович Закировка. Ринат Зинурович, рәхмәт итегез. Рәхмәт, хәерле көн. Совет эшенә җитәкчелек итәргә әлбәттә җитәкче кирәк. Безгә җитәкче һәр көнне кирәк. Сезне без барыгызны да елга бер тапкыр, 2 тапкыр күрсәк, урыннарга баргач очрашабыз. Менә җитәкче безнең белән һәр даим элемтәдә кеше кирәк. 7нче форум, 7нчесенә җиттек, Аллаһка шөкер. Менә шушы чор эчендә җитәкчеләр шактый булды. Мин сезгә әйтергә телим, төрлесе булды. Бераз кайтышрак, бераз алдарак. Менә ниһаят без Тәбризкә килеп юлыккач, Тәбриз белән менә шушы соңгы елларда бик актив, матур эшлибез. Бөтендөнья татар конгрессы исеменнән мин әлбәттә Тәбризкә безнең рәхмәтләребезне җиткерәм. Ул шабырган мөмкин. Шуннан да элгереп җитте дип әйтәләр мәле. Бу эшкә элгереп җитте. Бөтен яктан әзерлекле. Безнең сәясәтне дә истә тотып, безнең яшьләрнең мәнфәгатен дә истә тотып, гомумән бөтен яктан караганда әзерлекле бүгенге заман яшьләренең вәкиле. Шуңа күрә дә мин сезгә тәкъдим итәм, Бөтендөнья татар конгрессының фикере буларак, киләсе 2 елга Бөтендөнья татар яшьләре форумының җитәкчесе итеп Тәбриз Яруллинны сайларга. Әгәр дә каршылар булмаса, тавышка куям. Кем Тәбриз Яруллинны җитәкче итеп сайларга кирәк дип ризалыгын бирә. Кулларыгызны күтәрегез, каршыларыгыз белән. Күтәрегез, ялмагыз, сезне фотога төшерәләр. Бөтен сайтларда, бөтен журналларда, бөтен газетларда кулларыгызны күтәрә, ризалыгызны биргән булып
күренегез. Төшерегез. Кем каршы? Юк. Кем битараф? Бер. Рәхмәт. Бер битараф. Шушы хәлдә 800 кешегә алай булырга мөмкин ул. Шуңа күрә безгә тәбрисне котларга гына кала. Тәбрис котлыйбыз. Киләчәктә дә шулай матур итеп эшләрне алып барырга телибез. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Алла берсе алга таба бергә 2 елны эффектив нәтиҗәле эшләргә язсын. Һәм безнең команда совет өчен әйтәм инде хәзер, сезнең ышанычны акларга тырышырбыз. Шулай итеп, 7нче бөтен дөнья татар юк әле. Безнең бер мәсьәлә калган, ул резолюция мәсьәләсе. Менә безнең 2 мәсьәлә. Сезнең кулда булган проектка өстәлә безнең һәйкәлләр турындагы тәкъдим һәм тәкъдим итәм шушы резолюция проектын кабул итәргә, тавышка куярга. Шушы резолюцияны кабул итәргә кемнәр риза? Әйдәгез тавыш бирәбез. Рәхмәт. Кемнәр каршы? Битараф. Бер кеше битараф. Яхшы. Рәхмәт. Резолюцияны кабул иттек. Без аны һичшиксез форум тәмамланганнан соң дәүләт органнарына, безнең сайтка танышу өчен эләчәкбез. Мин сезне котлыйм моның белән. Шуның белән 7нче бөтен дөнья татар яшьләре форумының рәсми өлеше тәмам дип игълан итәм. Һәм безнең рәсми булмаган, рәсми өлеше беткәч инде хәзер рәсми булмаган гимныбыз бар. Ул и туган тел җыры. Менә аның махсус әзерләнгән кешеләре булырга тиеш. Мин аларны чакырам сәхнәгә, әйдәгез. Гафу итегез. Әйе, гафу итәм. Риназинович, без сорыйбыз сезне, бөтен дөнья безнең арабызда күренекле яшьләр бар. Бу елны Риназинович та әйтте, контингент бик шундый яхшы, сыйфатлы һәм менә арасыннан иң активларын сайлап, аларны бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән аларга рәхмәт тапшыру өчен Риназинович сезне сорыйбыз микрофонга. Форумның нәтиҗәләре әлбәттә киләчәктә күренер, ләкин менә булган кадәрсен безнең фикерләребезне сезгә җиткерә кирәк дип саныйм мин. Без чөнки беренче форумнардан башлап, менә бусыда нинди яшьләр килгәнен күреп торабыз, нинди фикерләр белән килгәнегезне күреп торабыз. Менә беренче форумнарга килгән яшьләр белән бүгенгесе, менә 7нче форумга килгән яшьләр шактый нык аерыла. Безнең конгресста менә сезнең белән йөгереп йөргән безнең хезмәткәрләр барысы бер фикердә, барысы да без җыелышып фикерләштек, уртаклаштык ул фикерләрне. Барыбызның да фикере бер. Яшьләр, татар яшьләре шактый нык берләшкән, шактый үзенчәлекле һәм фикерле яшьләр килә. Рәхмәт үзегезгә, менә шушындый яңа буын үсеп чыккан өчен. Бунда әлбәттә безнең оешмаларның эшчәнлеге, яшьләр оешмаларының конгресска кергән оешмаларның эшчәнлеге. Мин күреп торам, күпләрегез шушы әти-әниләрегез, туганнарыгыз, абыйларыгыз, бабаларыгыз милли хәрәкәттә катнашкан кешеләрнең дәвамчылары, туганнары, аныклары, балалары. Бу безнең өчен әлбәттә бик шатлыклы әйбер, чөнки оешмаларның эшчәнлеге шулай булырга тиеш. Әгәр дә шушы яшь буынны яңадан
шушы эшләрне алып китәрлек буын тәрбияли алмыйбыз икән, безнең киләчәгебез юк. Бөтен Татар конгрессының дистәләгән конкрет проектлары турында сез әлбәттә белә торгансыздыр, сайтларны, безнең порталларны карап бара торгансыздыр дип уйлыйм. Бөтен Татар яшьләренең форумының эшчәнлеге ул конгресс белән туры бәйләнгән, бөтен эшләре нинди генә регионнан безгә хатмы, нинди элемтә буенча килмәсен хәбәрләр. Biz, менә тәбрисне мин чакырып алам да, менә шушы регионда яшьләрне җыярга уйлыйлар, бөтен команда белән барыгыз, аралашыгыз, дуслашыгыз, андагы яшьләрнең рухы үсешенә, бердәмлегенең булуына сезнең йогынтыгыз менә шушыннан башланырга тиеш дип әйтәм. Чыннан да күп төбәкләрдә яшьләр инде шактый зур проектлар белән үзләрен күрсәтәләр. Безнең оешмаларга шушындый күрсәтмә бирелгән, кайда яшьләр бар, аларны берләштерү мәсьәләсен ул бөтен оешмаларыбызның уртак бурычы. Әйтеп торам, әгәр дә яшьләр хәрәкәте булмый икән, безнең бөтен Татар конгрессының инде 25 ел буена барган эшчәнлегенең мәгънәсе калмый. Бүгенге буын эшләр дә аннан китеп барганнан соң буш урын калса, ул хәрәкәт тукталачак. Шуңа күрә дә менә бөтен төбәкләрдә, чит илләрдә, кайсы гына илләрдә безнең бүгенге көндә 30дан артык илдә оешмалар бар. Шушы оешмалар кырында татар яшьләре булырга тиеш дип саныйбыз без. Инде күреп торабыз, biz 2002 елда башлаганда әле бер генә татар яшьләренең оешмасы юк иде. Бүген 100дән артык. Шуңа күрә дә без әлбәттә бу юнәлештә эшчәнлекне хуплыйбыз һәм киләчәктә дә бөтен Татар конгрессы исеменнән сезгә ярдәм булачагы турында менә мин сезгә әйтәм. Нинди генә чаралар булмасын, зур чараларга без Казаннан үзебезнең игътибарны, үзебезнең катнашуны тәэмин итәчәкбез. Бөтен Татар конгрессының проектларын сез ишетеп тә беләсез. Без бик зур проектлар алып барабыз. Шушы яшьләр проекты үзебезнең бер проектыбыз ул 2004 елны башлаган проект. Инде килеп без бөтен дөньяга сибелгән татарны берләштерүче буларак туган телне, гореф-гадәтләрне, йолаларны, гомумән татарлыкны саклау буенча төп оешма буларак без Татарстанның бөтен булган мөмкинлеген, ярдәмен шушы татарларга карата кулланучы оешма. Шуңа күрә дә безнең элемтәләребез нык бөтен төбәкләр белән Казанда һәр елны нинди генә группаларны, нинди генә халыкның вәкилләрен без җыйбыз. Бу менә яшьләр, аннан соң без җыябыз бизнесменнарны. Алар шулай ук безнең күп кенә регионнарда, күп кенә төбәкләрдә, илләрдә үтә торган чараларның матди нигезен булдыручылар. Без шулай ук татар авылын торгызу буенча, татар авылын саклау буенча махсус проект эшләдек. Ансаның татар авыллары эшмәкәрләренең җыеннары меңәрләгән кеше Казанга килә. Бөтен илдәге татар авылларыннан шушы эшмәкәрләр, алар җиткәсендә татар авылларының икътисады бүген барлыкка килеп бара. Шуңа күрә кем авыл җиреннән биредә утыра, без сезгә дә шушы хәрәкәттә катнашып, татар авылларында эшмәкәрлек хәрәкәтен, татар авылларының бүгенге йөзен булдыруда катнашырга чакырабыз, чөнки бу безнең милләтебезнең шулай ук киләчәге. Шундый проектларның берсе без имамнарны туплыйбыз Казанда. Һәр елны меңләгән, бөтен Россиядән, чит илләрдән түгел, бөтен Россиядән без татар имамнарын, татар мөфтиләрне җыябыз. Ул меңнән артык шушы хәрәкәт, ул безнең бик күп зур проектларны барлыкка китерүдә төп рольне уйный, чөнки халыкның иманга кайтуы, шушы мәчетләр құру, мәчетләр ил буенча 3000-гә якын мәчет кырылды. Менә шушы соңгы елларда безнең Татарстанда гына 1000-дән артык мәчет кырылды. Шушы мәчетләрдә тәрбия эше, шушы мәчетләр кырында яшь балаларга дини белемне бирү мәсьәләләре, ул шулай ук безнең барыбызга да кагыла торган актуаль мәсьәләләр. Әгәр дә без шушы юлны алга сөрмибез икән,
халкыбызның бигрәк тә яшьләр иманга кермәсә, ул аның киләчәге бик икеле. Без имамнарга мәчетләрдә татарча вәгазь укуны тиеш дип саныйбыз һәм бу юнәлештә шактый гына каршылыклар да бар. Сез белеп торырга тиешсез, безнең мәчетләрдә күпләре инде анда татарлар гына йөрмәй, анда башка милләтләрдә йөри дигән фикерне тотып, анда үзләренең вәгазьләрен рус телендә генә сөйләргә өйрәнеп киләләр. Бу алай булырга тиеш түгел. Яшьләр бигрәк тә бу мәсьәләдә бик сизгер булырга тиеш һәм без мәчетләрне милләтебезнең гомер-гомергә булган милләтне саклаучы үзәкләр буларак сакларга тиешбез. Шулай безнең айрым проектларыбыз бик үтемле проектыбыз берничә елдан бирле бара. Татар хатын-кызларның форумнары, без инде берничәне үткәрдек. Хатын-кызлар хәрәкәте шулай бик актив, яшьләрдән бер дә ким түгел. Һәр регионда дистәләгән татар хатын-кызлары оешмалары оешты. Без моны махсус оештырдык, махсус бу хәрәкәтне күтәрәбез, чөнки гомер-гомергә хатын-кызларның активлыгы, хатын-кызларның алдан әйдәп баручы буларак милләтебезне саклауда роле бик югары булган. Менә сезгә кичә Аркай Зайдулла сөйләде, чыгыш ясады, тыңладыгыз. Ул аның Камал театрында бик матур үлеп яратты дигән спектакль барды күп еллар. Ул Мөхлисә Буби турында шушы чыр башында репрессиягә эләгүенә дә карамаса, репрессиялар чырыннан авыр чырда татар балаларын җыеп, баштан Ижбуби мәдрәсәсендә, аннан читкә китеп, балаларны укыту мәсьәләсендә шактый үзенә эш иткән шәхесләрнең берсе. Безнең андый хатын-кызларыбыз бик күп. Менә бик матур проект алып барабыз. Татар кызы проектлары сез аны ишеткәнсездер. Әлбәттә, бу яшьләр эше беренче чиратта безнең зурларның оешмалары моны оештыруга ярдәм итәргә генә тиеш һәм яшьләр оешмалары шушы проектның башына басырга тиеш. Безнең чит төбәкләрдә, чит җирләрдә алып бара торган проектларыбыз бик күп. Сез беләсез, менә Сабантуй хәрәкәте ничек без бөтен дөньяга тараттык һәм бүгенге көндә бик уңышлы проектларның берсе. Инде татар кызы проекты ул шулай татар яшьләренә дә, татар хатын-кызларына да шушы хәрәкәтләргә карый торган уртак проектыбыз. Әйдәгез, беренчедән үзегез үзегезне катнашырга чакырам. Бу залның яртысы хатын-кызлар шушы чараларда катнашыр иде, әгәр дә теләк булса. Чөнки бу без классик буенча кызлар конкурсы гел теге сәхнәгә чыгып, матурлык турында гына сүз бара дип уйлыйлар. Күп җирләрдә ул шулай да, ләкин безнең татар кызларының конкурсы ул матурлык һәм тапкырлык конкурслары. Монда эчке матурлык, кешенең үзенең тарихын, үз халкының тарихын белүе, үз халкының гореф-гадәтләрен, үз халкының матур сыйфатларын үзендә булдыра алган кызларның бәйгесе. Чөнки безгә бик мөһим безнең милли ашларны тормышка кайтаруыбызда, милли киемнәрне тормышка кайтаруыбызда, милли тәрбия системасын тормышка кайтаруыбызда. Чөнки татар гаиләсендә гомер-гомергә үзенең тәрбия системасы булган. Бу системаны безгә мәктәпләргә генә түгел, мәктәп ул дәүләт кулында. Аңа без әллә ни йогынты ясап булмый, ләкин йогынты ясап булмый дип анардан башта тора кирәкми. Булдыра алганча аңа йогынты ясарга тырышачакбыз. Инде үзебезгә, менә сезнең белән бергә киләчәктә татар гаиләсендә, татар гаиләләрен тору үзенә бер зур проблема, сез аны беләсез. Биредә инде сүзләр күп булды, шуңа күрә бу әйберләрне мин кабатлап тормыйм. Безгә татар гаиләләре кырып, шушы гаиләдә татарча тәрбияләү системасын булдыра кирәк. Бу иң зур проблемаларның берсе, шуңа күрә без менә хатын-кызлар хәрәкәтен шушы мәсьәләләрне хәл итү өчен торгызып җибәрдек дисәк тә дөрес булыр. Мондай проектлар барысы да бик конкрет, алар төрле төбәкләрдә, төрле илләрдә безнең оешмалар тарафыннан алып барыла. Сезгә дә менә мин шуның буенча мөрәҗәгать итәм. Әйдәгез, кулдан килгәнчә шушы проектларга ярдәм итешеп, алар күбесе яшьләргә кагыла. Әгәр дә кайдадыр
ярдәм булмаса, безгә хәбәр биресез. Хәзер интернет заманы, һәр көнне бөтен дөньядан информация җыелып тора. Безнең сайтка язырга да мөмкин. Менә соңгы елларда без бик авырлык белән, үҗәтлек белән яшьләр өчен Татарстанга килеп уку мәсьәләсен проектын булдырдык. Җиңел әйбер түгел, Татарстан башлады. Илдә әле читтән бер кемне дә ватандашларны китереп укыту юк иде. 2002 елны біз бұл проблеманы башладық. Бірінші елларны бір дисте, екі дисте кіші үшін тартышқан чақтарда болды. Қазір міне 100-200 кіші біздің арқылы шушы мүмкіндіктен файдаланалар. Біз шушы елларда Қытайдан біздің милләттәшләребезнең яшьләрен инде 100-дән артык кешене китереп Казанда югары уку йортларында укытуга ирештек. Инде һәр 2 елга бер шушыннан үсеп барган яшьләр биргә килеп белем ала. Без сезгә мөрәҗәгать итәбез. Казанда белем алырга теләге булган яшьләргә андый мөмкинлек бар. Без январь айыннан башлап шушы яз көннәрендә май айына хәтле конгрессның сайтында язылган кешеләрнең исемлеген җыябыз. Шушы исемлек буенча хөкүмәткә мөрәҗәгать итеп, шушы килергә теләгән кешеләргә махсус урыннар булдырып, целевой места дип аталып, целевой урыннар булдырып, менә шушы эш белән шөгыльләнәбез. Бу татар яшьләренә Татарстанда укып, татар мөхитендә кайнап, 5 ел эчендә шактый белемне дә арттырырга мөмкин, татар булып Казаннан китәргә мөмкин. Китмәсәгез калырсыз, чөнки Казанда китмәүчеләр дә бар. Безгә әйтәләр, нигә укытасыз, үзләренә кайтып китмәгәч дип. Тормыш бит үзенчә хәл итә. Кемдер иләнә, кемдер кияүгә чыга, кемдер гомумән Казанны шата бирдә каласы килә. Шуңа күрә дә кайтып киткәннәре дә 50% булса, безгә ансы да бик әйбәт. Чөнки менә Кытайга киттеләр. Хәзер Кытайдан һәр атнада биргә кемнәрдер алып киләләр, ниндидер ширкәтләрне алып киләләр, моннан алып китәләр, үзара элемтәләрне булдыралар. Шушы мәш киләләр, шушы бизнес эшләре белән, элемтәләр белән, мәдәни элемтәләрне булдыруда эшлиләр. Шуңа күрә безгә Казанга килеп укучылар күбрәк булсын иде. Шушындай элемтәләр Кытай белән генә түгел, калган илләр белән дә, Төркия белән дә, әлбәттә Финляндия белән дә. Финляндия белән безнең эшләр әйбәтрәк, чөнки алар инде шактый еллардан бирле, 90 еллардан башлап безнең кызларыбызны кияүгә алып торалар. Анда балалар, татар балалары үсеп тәрбияләнеп тора. Шабыгыз шап, дөрес. Башка җирләрдән дә шулай булсын иде, чөнки татар милләтенең дөньясы, татар дөньясы дип атыйбыз. Татар дөньясы бер тормыш белән, бер дәрт белән, бер рух белән яшәсә, әлбәттә безнең уңышларыбыз зурдан булыр. Миңа кичә журналистлар сорау бирделәр. Һәр форумның үзенең аерылып торган үзенчәлеге була дип әйттеләр. Ул теге фишкасы дип әйтә. Быелгы форумның 7нче форумның шушы үзенчәлеге нәрсә дип әйттеләр. Мин менә шушы беренче көннән башлап уйлап йөрдем, үзем күзәтәм. Кемнәр күбрәк, нәрсә турында уйлыйлар, нәрсә фикерләр. Кичә бер секциягызга да киреп утырып тыңлап утырдым, тарих секциясына. Андагы сөйләшүдә ошады. Быел мин шуның үзенчәлеге дигән әйбергә кичә миңа үземнең урынбасарым доклад ясагач бер аңлап алдым нәрсәдә икәнен. Быелгы килгән яшьләр арасында искиткеч зур талантлар бар икән. Менә миңа милли мәдәният үзәгендәге урынбасарым әйтте, Ринат Зиннович, без үзебездәге җырчыларның берсен дә алып та бармыйбыз менә Арчага килгән яшьләрне алып барабыз. Чөнки араларында безнең җырчылардан күпкә әйбәтрәк җырчылар бик күп дип әйттеләр. Менә бусы әлбәттә минем өчен куанычлы. Шуннан да талантлы яшьләр ул Казанда гына түгел икән, татар яшәгән җирдә талантлар үсеп тора. Менә шушы әйбер безне бик куандыра. Сезнең арада килгән biz аларны бүген сезнең белән арчада карарбыз, Алла бирсә, бәяләрсез. Ләкин менә инде миңа шушы кадәр әйткәне дә җитә.
талантлы яшьләрнең үсүе һәм аларның Казанга бирегә бит беркемне дә мәҗбүр итеп китермәделәр. Сез барыгыздан үзегез теләп, үзегез җыенып, бөтен эшләрегезне ташлап Казанга килгәнсез икән, димәк, ниндидер көч сезне бирегә тартып китергән. Менә шушы талантлы кешеләрне, талантлы яшьләрне Казан тарта икән, димәк, безнең киләчәгебез Аллага шөкер дип әйтик. Без бергә булачакбыз, без талантларыбызны барлый алачакбыз. Казан махсус проектлар белән бөтен дөнья, татар дөньясыннан талантларны үстерергә һәм барларга әзер. Сез bunlardan файдалана аласыз. Әлбәттә, бу безнең кешебезне тагын да арттырачак. Мин сезгә барыгызга да уңышлар телим. Һәр төбәктә, һәр илдә нинди генә чаралар булмасын, без һәр вакыт хәбәрдар, безгә хәбәрләр килеп тора, бездән чакырып торалар, кунакка йөреп торабыз. Кунакка дип әйтүем, инде шушы чараларга барып, аның ниндидер үзебездән өлеш кертергә тырышу, кунагы шушаның. Шуңа күрә дә әйдәгез, киләчәктә дә шулай актив булып, шушы һәр төбәктә, һәр илдәге чараларның үтүе уңышына бергәләшеп сөенеп, шушы бердәм татар тормышын булдыруга үзебездән өлеш кертик. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт хатлары тапшырды. Сыргыз. Милләтебез алдындагы олы хезмәтләрен искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган эшләре өчен Төмән өлкәсе татарлары конгрессының яшьләр бүлеге җитәкчесе Төсмөхәммәтов Саид Тимербай улы бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Шундый ук рәхмәт хаты белән Мәскәү шәһәренең 7 буын яшьләр оешмасы әгъзасы Абдрахманов Алмаз Әхәт улы бүләкләнә. Милләтебез алдындагы олы хезмәтләрен искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган эшләре өчен бөтен дөнья татар яшьләре форумы советы әгъзасы, Татарстан Республикасының Балтач районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Гайнетдинов Илһам Фидаил улы бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Шундый ук рәхмәт хаты белән КЗН Сабакыру интернет сәхифәсе мөхәррире Кашапов Рәдиф Фәрит улы бүләкләнә. Милләтебез алдындагы олы хезмәтләрен искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган эшләре өчен Гыйлем фәнни популяр проекты җитәкчесе Шайхин Айдар Рәсим улы бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хаты белән Ярчаллы шәһәренең Чулман татар яшьләре оешмасы җитәкчесе Сәхипова Гүзәлия Дамир кызы бүләкләнә. Милләтебез алдындагы олы хезмәтләрен искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган эшләре өчен Казан шәһәренең Сабыйлар балалар үзәге бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Һәм шундый ук рәхмәт хаты белән республика күләм Мин татарча сөйләшәм акциясының төп оештыручыларының берсе Ямми Music студиясы бүләкләнә. Кул чабып бетерегез инде бу кешеләргә рәхмәт аларга. Димәк, башлаган сүземне бетерәм хәзер. Рәсми өлеше беткәч, менә рәсми булмаган безнең гимн белән тәмамлыйбыз. И туган тел җырын җырлыйлар безнең делегатлар сәхнәгә чыгып һәм Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Сәхнәгә рәхим итегез, әйдәгез барыбыз да бергәләп басып башкарыйк.
итә.